Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез бүгенге программада. Тир урынына балалар мәйданчыгы. Әлмәт полиция вәкилләре атыш оештырган балык булмаган үсмер эшен тикшерә. Мобилизациядан бронь алу өчен 300 мең сум акча алуда гаепләнә. Судта зур күләмдә ришвәт алу турында эш каралды. Юл хәрәкәте иминлеге сагында торучылар ГТО нормативлары тапшырды. Нәтиҗәләр нинди? Әлмәт полициясе хезмәткәрләре Саулык паркында бер баланың икенчесенә ату очрагы буенча тикшерү эше алып бара. 12 яшьлек яшүсмер яңа сатып алган пневматик пистолетның төзеклеген тикшерергә була. Беренче көнне ул агачларга атып коралны сынап карый, икенче көнне аны үзе белән урамга алып чыга. Яшүсмер кул астына 7 яшьлек бала да эләгә. Тикшерү фаразы әлегә шулай яңгырый. В соцсетях не натыкались на сообщения? А что случилось? Саулык паркында урнаштырылган видео күзәтү камераларына бер баланың икенчесенә ату мизгеле эләгә. Вакыйга 20 секундны үз эченә ала. Балык булмаган хокук бузучының торба эченә текәлүеннән алып, пистолетны сумкасына алып куйганчыга кадәр шул кадәр вакыт уза. Урынга килгән полиция хезмәткәрләре балалар мәйданчыгында пистолеттан аткан 12 яшьлек укучыны ачыклый. Яшүсмер сүзләренчә, ул әти-әнисе яшереп куйган урыннан акча алып, сәүдә үзәкләренең берсендә пневматик пистолет сатып алган. Тикшерү мәнфәгатьләрендә яшүсмернең төгәлрәк күрсәтмәләре әлегә хәбәр ителми. Кибет сатучысыннан исә хокук саклау органнары вакыйга теркәлү белән аңлатма ала. Кто продавал? Вы или ваши племянники? Я получается, моя стоит. Ну просто может мою поставить. Я вчера просто 3 пистолета. Не, моя, да. Он просто мою тоже ставит. И вчера просто у меня было 3 пистолета продано. Зыян күрүшегә килгәндә аны шәһәрнең балалар хастаханәсенә алып китәләр. Хирурглар тиз арада ярдәм күрсәтә. Бәхеткә учреждение паркка терәлеп үк тора. Әлеге вакыйгадан хәбәрдар булган әти-әниләр исә аптырашта. Я даже не знаю, что ожидать в дальнейшем. Мы уходим с опаской. Более настороженно уж. Надеюсь, мэр города примет какие-то решения адекватные. Хәзер хокук саклау органнары яшүсмерне профилактик исәпкә кую мәсьәләсен хәл итә. Аның әти-әнисенә карата балаларны тәрбияләү буенча бурычларны үтәмәү маддәсе буенча административ материал төзелгән, сатучы исә тикшерү тәмамлануын көтә. Зур күләмдә ришвәт алуда гаепләнеп 12 елга иректән мәхрүм ителергә мөмкин. Шәһәрнең янгын сүндерү части начальнигына әнә шундый җәза яный. Әлмәт шәһәр судында аны сак астына алу турында эш каралды. Вазифа изот мобилизациядән бронь алу өчен 300 мең сум күләмендә акча алуда гаепләнә. Суд нинди карар чыгарды? Алдагы материалда. Прошли обыски в рабочем кабинете, прошли обыски в квартире, в доме. Я думаю, что если какой-либо материал был бы причастен к делу, был бы там изъяли. Көч структуралары хезмәткәрләре үткәргән чараларны гаепләнүче һәм аның яклаучысы тикшерү дәвамында төп аргумент буларак куллана. ФСБ һәм тикшерү комитетының җирле идарәсе вәкилләре җинаятьче кузатылганнан соң тентүләр белән килә. 14 июня в 14 часов 10 минут порядка статьи 91-92 ПК задержан подозрением в совершении вышеуказанного преступления. 14 июня 2023 допрошен в качестве подозреваемых. Но совершение преступления присутствует частью 5 статьи 290 не признал. 290 мәддәнең 5-нче өлешендәге В пункты зур күләмдә ришвәт алуга кагыла. Тикшерү фаразы буенча җитәкче мобилизациядән бронь алу гарантиясе буенча эшкә урнаштырган өчен 300 мең сум акча ала. Адвокат гаепләнүченең үй арестында гариза бирүчегә басым ясау мөмкинлеге булмаячагына судның игътибарын юнәлтте. Элемтә чараларында кулланмаячак дип белдерде. Мондый шартларда шәхси элемтә чаралары һәм интернеттан файдалану тыела. Тикшерү барышына йогынты ясамасын өчен тикшерү гаепләнүченең 2 ай СИЗОда булырга тиешлеген таләп итте. С течением не согласен, общественности угрозы не представляю, скрываться никуда не собирался. По первому призыву буду сотрудничать с органами следствия. Якларның дәлилләрен исәпкә алып, суд гаепләнүченең 1 айда 29 көн дәвамында Бөгелмә СИЗОсында булачагы турында карар кабул итте. Әлмәт полициясе тәрәзәдән сикергә җыенган ир-атны коткарган. Пушкин урамындагы 33-нче йортта яшәүче Әлмәтле үз-үзенә кул салу белән янаган. Бәхеткә патруль экипажы якын тирәдә булып ярдәмгә килгән. Битараф булмаган күршеләр һәм хокук сакчыларының бердәм чаралар күрүләре нәтиҗәсендә фаҗига булмый кала. Тулырак алдагы материалда. Әлеге кадрлар республиканың да социаль челтәрләренә урнаштырылды. Әлеге көн тәрәзәдән сикергә җыенган ир-ат өчен генә түгел, күршеләре һәм чакыру буенча килгән полиция хезмәткәрләре өчен дә киренке булып чыкты. Я не видела, но мне на WhatsApp кидали.
Да, он со второго подъезда, да? Вроде бы. Күршеләр ират турында бер генә тискәре сүз дә әйтә алмыйм. Хәер, аны бик белеп тә бетермиләр. Гаилә Пушкин урамындагы 33-нче йортка якынча 1-2 ел элек кенә күченгән. Һәрвакыт сәламли, һич кенә дә шик тудырмый. Әлеге фаҗига шаһитлары булган төзүчеләр сүзләренчә, вакыйга кичке 6 белән 7 тирәсендә була. Урынга килеп җиткән патруль хезмәткәрләрен тиз арада чаралар күрә. Я, получается, нижний этажом вот здесь и успел успадиться. Замок. Видеода соңгы минутта иратны патизга тартып алулары күренә. Хокук сакчылары каушап калмый. Нуриев, Кулинков, Сәгъдиев экипажы кичке сменага кизү торырга чыккан була. Берәр сәгатьтән дежур частина чакыру килә. Һәм полиция хезмәткәрләре 3 минуттан соң вакыйга урынына да килеп җитә. Әмма коткарылуына әлмәтле шат түгел. Полиция хезмәткәрләре аңардан рәхмәт сүзләре дә ишетми. Вакыйга исә чагыштырмача яхшы тамамлана. Хокук сакчылары аны ашыгыч психиатрия ярдәме табиблары кулына тапшыра һәм наркология диспансерына кадәр озата бара. Лениногорск районында игътибар тимер юл кичү профилактик акциясе узды. Тимер юлчылар һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә автомобиль һәм тимер юл киселешләрендә юл хәрәкәте кагыйдәләре язылган белешмәлекләр таратты. Гадәттә тимер юлчылар профилактик акцияларны елына 2 тапкыр үткәрә. Чираттагысы планнан тыш узды. Тимер юллар челтәрендә бәхетсезлек очраклары саны арта. Зыян күрүчеләр арасында өлкәннәр дә, балалар да бар. Әлеге юл кичүе Лениногорск һәм Әлмәт районнары арасында урнашкан. Ул кизү торучылар, яктырткычлар, тавыш сигнализациясе, светофор белән тәэмин ителгән. Статистика буенча машина йөртүчеләр юл кичүләрендә кагыйдәләрне ешрак боза башлаган. Лениногорск районында соңгы вакытта җитди һәлакәтләр теркәлмәгән, ә менә 3 ел элек Яршалыда Атлердан килгән поезд юл чатында җиңел машинаны бәрдерә. Һәлакәтләрнең күпчелеге машина йөртүчеләрнең тимер юл аша светофорның кызыл төсенә чыгып калырга ашыгулары сәбәпле була. Исерткеч эчемлек кулланучыларда фаҗигага юлыга. Автоинспекторлар административ җаваплылык, штрафларны онлайн түләү мөмкинлеге һәм балаларны махсус креслода йөртү турында искә төшерде. Тимер юлчылар юл кичүендәге куркынычсызлык кагыйдәләре турында җиткерде. Акыл ияләрен дә акылдан яздырам. Сүз исерткеч эчемлекләр турында. Аяклык атналыгы кысаларында наркология диспансеры хезмәткәрләре профилактик чаралар үткәрә һәм бәйлелек барлыкка килүе һәм аңа каршы көрәш турында сөйли. Собирается сыворотка, штатив, вставляем, аппарат затем определяет CDT белок, хроническое употребление алкоголизма. Әлеге аппаратлар канда наркотик, психотроп матдәләр һәм исерткеч булуын билгели. Бүгенге көндә Әлмәт наркология диспансеры белгечләре күзәтү астында алкогольгә бәйлелек синдромы булган 2044 кеше исәпләнә. Табиблар берничә ел эчендә өлкәннәр һәм балык булмаганнар арасында да күрсәткечнең кимүен билгели. Табиб сүзләренчә, диспансерда реабилитация программасы үткән 10 кешенең 9-ы савыга һәм гадәти тормышка кайта. Мы просто сказали, если ты даже так будешь продолжать, ты просто сердце не выдержишь. У тебя, если честно, белочка началась? Мондый хәлләр психолог төркемендә еш күзәтелә. Белгечләр әйтүенчә, проблема барлыгын аңлаган кеше бәйлелекне җиңә ала. Әлмәт наркология диспансеры республиканың көньяк чыгышындагы 8 районга хезмәт күрсәтә. Якын арада аларда белгечләрнең күчмә консультациялары планлаштырылган. Баулыда мөмкинлекләре шикләнгәннәр үз сабан туйларын үткәрде. Уйыштыручылар аларга бүләкләр белән спорт ярышлары һәм мавыктыргыч программа әзерләгән иде. Мы рады видеть вас вместе с нами. Сәламәтлекләре буенча мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен кече Сабантуй нефтче ачык бассейны территориясендә узды. Бәйрәмгә инвалидлар һәм сукырлар җәмгыяте әгъзалары җыелды. Хочу пожелать вам всех благ, крепкого здоровья. И знаете, я любуюсь и горжусь вами, потому что в вас есть та энергия, та сила, то веселье, которое, к сожалению, мы, наверное, не ценим. Мөмкинлекләре шикләнгәннәр уеннарны күзәтеп кенә калмады, үзләре дә актив катнашты. Территориядә милли уеннар өчен мәйданчыклар җәелдерелде. Сабантуйда катнашучылар 100 метрлы дистанцияга йөгерде, армлеснингка, кашыкка йомырка куеп йөгерүдә, шүлмәк ватуда ярышты. Баулы артистларның чыгышлары бәйрәмгә ямь өстәде, әмма катнашучыларның әйтүенчә, алар өчен тере аралашу иң зур бүләк булды. Алар юл хәрәкәте иминлеге сагында тора, әмма спорт өчен дә вакыт табалар. Бу аларга һөнәрләрендә актив булырга ярдәм итә. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләре ГТО нормативлары тапшырды. Юл
хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләренең бөтен игътибары хәзер автоюлларга түгел, йөгерү юлына юнәлтелгән 60 метрлы дистанция бөтен Россия ГТО комплексы нормативларының берсе санала. 45 кеше спорт мәйданчыгына чыкты, тартылды, идәннән күтәрелде һәм башка күнегүләр ясады. Готовы? Готовы. Так. Начали. Катнашучыларның күбесе күнегүләрне югары дәрәҗәдә башкарды. Ял көннәрендә Комсомол паркында коллектив йөгерүләр, чаңгыда йөрү һәм башка чаралар яхшы физик әзерлек бирә. Хезмәткәрләр арасында спортчылар да шактый. Игорь Сураевның әлеге оешмада хезмәт стажы спорт стажыннан кимрәк. ГТО комплексының барлык нормативлары аңа җиңел бирелә. Дистанцияны ул 7 секундта йөгереп үтте, идәннән 50 тапкыр тартылды. Учреждение хезмәткәрләре беренче тапкыр 18 елда ГТО хәрәкәтендә катнаша. Традицияны саклыйлар. Бу юлы оешманың 35 хезмәткәре нормативларны алтын, 7 кеше көмеш һәм 3-се бронза медальгә үтәде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.